Асия Абдрахманова район газетларын күп еллар укый, яраткан мәгълүмат чараларын 9-нчы укып чыга. 90 яше булуга карамастан Новый Зай һәм Зәйфаклары газеталары аша район сулышын тоеп яши. Бу юлы да ул газеталарның яңа сыннарын көтеп алды. Я полностью прочитаю. Мин аларны 9-нчы укып чыгам, аеруча Зәйфаклар газетасын яратып укыйм. Миңа үзем сала кешесе буларак авыл хуҗалыгы, авыл тормышы, аның кешеләр турындагы язмалар ошый ди Асия бей. Элек газеталарны ул үзе яздыра торган булган, хәзер исә йортыннан чыгып йөри алмый. Район газеталары аңа социаль хезмәткәр Оксана Ершова алып килә. Ул анда атнасына 2 мәртәбә була, җомга көнне яңа чыккан басмаларны алып килә. Они ожидают, заранее мне об этом говорят. Социаль хезмәтләр алучы өлкәннәр газеталарны көтеп алып укый, аларның урамга чыгу мөмкинлеге юк бит ди Оксана Ершова. Шунысы куанычлы, әлеге басмаларны аларга хәйриячеләр яздыра. Шул рәвешле хәйриячеләр 62 зәйлене газеталы итте. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.